Хәерле сәгатьтә, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Ямлы кыш мизгилләре белән барчагызны да ихлас күңелдән котлап, тик җылы теләкләрдән, музыкаль күчтәнешләрдән торган чын күңелдән музыкаль котлаулар программасын башлыйбыз. Бүгенге тәүге котлау хатыбыз хөрмәтле юбилярыбыз Антонина Данил кызы Петровага багышлана. Хат юлларына күчәбез. Ана яши җирдә бала өчен, гомер буе булып терәге. Аккан суга, янган утка керә, бала өчен тибә йөрәге. Бер минуттан да истән чыгармый ул, гомер биргән сөю җимешен, җаны белән тоеп яши ана, баласының йөрәк тибешен дигән шигъри юллар тап килә. Безнең өчен иң кадерле, иң газиз, иң сөйкемле булган тормыш иптәшем, әниебез Антонина Данил кызы Петровага. Кадерле кешебез бар дөнья ап-ак карга капланган илаһи мизгилдә үзенең олы 70 яшьлек юбилеен билгели. Без аны матур гомер бәйрәме белән котлап, йөрәк түребездәге иң саф, иң изге теләкләребезне җиткерәбез. Дистәләрне дистәләргә кушып, гомер йомгакларын сүтсә дә, күңел матурлыгын саклап, җан аклыгын башкалар белән бүлешеп яши белә ул. Безне дә, балаларын да үзе кебек итәгатьле, тырыш, эш сөючән, сабыр һәм түзем булырга, туганнарның, тормышның кадерен белергә өйрәтеп үстерде. Бүгенге көндә дә ул безгә төпле киңәшче, җаныбызны җылытучы, гаилә учагын сүндерми саклаучы иң изге, иң кадерле илаһи зат. Безнең кадерлебезнең тормыш юлы тынгысыз хезмәттә үтте. Лаеклы юлга чыкканчы сәүдә системасында намуслы, фидакар хезмәтен салды. Яшьлегендә иң уңган, иң акыллы егет, әтиебез Вячеслав Варламович белән гаилә корып, менә инде сөекләребез 45 ел иңне иңгә терәп, шатлык куанычларны уртак итеп, безне ике балаларын җил яңгыр тидерми кадерләп, назлап үстереп, олы тормыш юлына чыгардылар. Үз тырышлыклары белән күркәм мәхәббәт йорт тергезеп керделәр. Без аларга безгә күрсәткән игелекләре, ярдәмнәре, яхшылыклары, бүген оныклары өчен җан атып торганнары өчен мең рәхмәтлебез. Безнең күз нурыбыз 70 яшьтә булуына карамастан бик матур, җитез, уңган кызлар кебек. Безне һәр вакыт тәмле аш сулар белән каршы ала. Аларның тәмлелекләрен үзебез генә беләбез. Телеңне йотарлык була. Йортыбызда да һәр вакыт чисталык, пөхтәлек бөркелә. Кадерле без, күз нурыбыз, синнән дә якынрак, ягымлырак, назлырак кешебез бу дөньяда юк. Син безнең һавадагы кояшыбыз. Синнән нурлар алып яшибез. Синең ягымлы карашларың, татлы сүзләрең, назлы күзләрең йөрәгебезне җылыта, тирә-юньгә ям өсти. Биргән наз сөюләрең, тәрбия киңәшләрең өчен зур рәхмәт сүзләре әйтәбез. Синең киңәшләрең йөргән юлларыбызда фатиха иман, әниебез. Тормышка гашык күңелең бер дә картаю белмәсен. Какшамас саулык, җан тынычлыгы һәм муллык киләчәк елларыңны узата барсын. Әтиебез Вячеслав Варламович белән балалар, оныклар игелегенә, туганнар, якыннар хөрмәт ихтирамына төренеп, йортыбызның нуры булып яшәгез әле. Без китергән шатлыкларны күреп, яшәргә дә әле яшәргә. Гомер көзе җиткәч картаймый ул, киресенчә күңел яшәрә. Шатлык сөенечләр ташламасын, кайгы борчы капка какмасын. Ходай сезне бары безнең өчен күз карасы кебек сакласын. Иң изге, ихлас теләкләр белән сине үзелеп яратучы тормыш иптәшең Вячеслав, балаларың Эдуард, Гөлнара, Марина, Рөстәм, оныкларың Эльза, Аделина һәм Кристина. Хөрмәтле Антонина Даниловна, күркәм гомер бәйрәмегез белән без дә сезне ихлас йөрәктән котлыйбыз. Сезне тирәләп алган балаларыгыз, оныкларыгыз шатлыкларына гына куанып, хөрмәтенә төренеп, саулык нурларында кыйнып,
тормыш иптәшегез Вячеслав Варламович белән тагын озак еллар пар канатларыгызны бергәләп кагып, алтын туйларыгызны бергә каршы алып, озын-узак еллар яшәргә насип итсен сезгә Ходай. Җыр беләгебез тик сезнең өчен яңгырый. Кирәк түгел алтын көмешедә, читтә торсын барлык байлыклар. Ишек ачып өйгә кайтып кергәч, ярый әле әти яни бар. Әни булган йортның бәхете зур, әти анда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, яшәр өчен безгә сез кирәк. Әни булган йортның бәхете зур, әти анда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, яшәр өчен безгә сез кирәк. Шат ялмайган алар йөзләреннән, юкка чыга ару талулар. Сай хөрмәтле өстәл яннарында, ярый әле әти әни бар. Әни булган йортның бәхете зур, әти анда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, яшәр өчен безгә сез кирәк. Әни булган йортның бәхете зур, әти анда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, яшәр өчен безгә сез кирәк. Ходай сезгә озын гомер бирсен, урап үтсен иде кайгылар. Безнең өчен дуаларда булган, ярый әле әти әни бар. Әни булган йортның бәхете зур, әти анда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, яшәр өчен безгә сез кирәк. Әни булган йортның бәхете зур, әти анда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, яшәр өчен безгә сез кирәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, яшәр өчен безгә сез кирәк. Әти әни безгә сез кирәк. Әни әти безгә сез